Мәскәүдә Русия Дәүләт Думасы каршында бер төркем галим һәм фән эшлеклесе Русия Фәннәр Академиясендә планлаштырылган реформаларга каршы протест чарасы үткәрде. Думада хәзер Фәннәр Академиясен махсус төзелгән федераль агентлык карамагына куячак канун тикшерелә. Галимнәр бу реформалар алар эшләгән тикшеренү үзәкләренең бәйсезлеген югалтуга китерәчәк дип борчыла. Әрмән ширкәүнең башлыгы Католикос Гариген II Мәскәүдә Әрмәнстаннан читтә төзелгән иң зур әрмән гыйбадәтханәсен изгеләндерү тантанасын үткәрде. Анда Әрмәнстан президенты Серж Саркисян да катнашты. Әлеге ширкәү Русиядә яшәгән берничә әрмән бае акчасына төзелде. Таҗикстанда инде 3 сәяси партия ноябрьнең 6-сына билгеләнгән президент сайлауына үз намзәтләрен билгеләде. Ислам Яңарыш партиясе бу урынга хукук яклаучы һәм адвокат Ойнихол Бабаназаровны тәкъдим итүен әйтте. Ул оппозициядәге партияләрнең уртак намзәте булачак. Бабаназарова Таҗикстан президенты урынына дәгъва иткән беренче хатын-кыз. Сербия рәсмиләре Халыкара валюта фондының элекке башлыгы Доминик Стросканны икътисади киңәшче итеп билгеләде. Бу хакта Белградта узган пресс-конференцияда аны Сербия вице-премьеры Александр Вучич тәкъдим итте. Строскан 2011 елда Нью-Йоркта булган җинси җәнҗалдан соң Халыкара валюта фонды җитәкчелегеннән киткән иде. Во-первых, телефонного права. Во-вторых, давление... Казакстанның гаделлек өчен хәрәкәте Алма-Ата шәһәр мәхкәмәсе каршында хукук саклау өлкәсендә коррупциягә каршы урам җыены уздырды. Рәсми теркәлмәгән бу иҗтимагый хәрәкәт вәкилләре президент Нурсултан Назарбаевка югары дәрәҗәдәге 2 рәсмине эштән алуны таләп итеп язган хатны укыды. Хакимиятләр мәхкәмә алдында төзелеш эшләре башлаган. Пикетчылар бу эш аларның җыелуына комачаулар өчен махсус оештырылган дип саный. Татар иҗтимагый үзәгенең 5 әгъзасы биналарын аукционга куелып сатылуына каршы инде узган шимбәдән бирле ачлык тота. 90 еллар азагыннан бирле бу бинада Татар иҗтимагый үзәге Азатлык Татар яшьләре берлеге үзенең җыелышларын үткәреп килә иде. Азатлык берлеге канаты астында Фикер милли бәхәс клубы, Татарлар кино клубы, караоке клуб, Шәрык клубы эшләде. Иҗтимагый оешмалар вәкилләре бинаны сатуга куюны милли хәрәкәткә чираттагы һөҗүм буларак бәяли. Киев һәм Украинаның башка шәһәрләрендә Георгий Гангадзе һәм үтерелгән башка журналистлар искә алынды. Тикшерүче журналист Гангадзе 13 ел элек үтерелгән. Матәм чарасына җыелучылар Гангадзе һәм башкаларны үтерү яки югалуына катнашы булучыларны табарга һәм җәзага тартырга чакырды.